Яңалыклар чыгарылышын күркәмешләр эзеннән сәхифәсе дәвам иттерә. Бу юлы репортажыбыз Балтач районунан әзерләнде. Биредә яшәүче бер туган Галиевлар колайдан йорт бизәкләр ясый. Күңелләренә ошаган һөнәрне үзләштереп, хәләл хезмәт белән тормыш алып баручы. Туган нигезләренә тугры кешеләр булганда, авыллар гөрләп торачак әле. Татар авыллары үзенең төзек, нык йортлары, бизәкле капкалары, тәрәзә излекләр белән аерылып тора. Күп очракта хәзер инде өйләрнең бизәкләре агачтан түгел, калайдан челтәрләп ясала. Шундый матурлык тудыручы осталар белән танышу өчен без Балтач районы Кырмал авылына килдек. Авыл ул табигать кычагы, төзек йортлы урамнар, хезмәт сөючән кешеләр. Һәр өй хуҗасының нинди булуын, һәр бизәге һөнәрченең осталыгын күрсәтә. Бу матурлыкны тудыручылар бер туган Алмаз, Линар һәм Нияз Галиевлар. Алар белән без остаханәдә аралаштык. Осталар эшнең төп этаплары белән таныштырдылар. Хәзерге тәрәзә йөзлекләрен төсле калайдан эшлиләр. Ул яңгырга, һава торышларына чыдам, төсе үзгәрми, төсен кояш алмый. Монда юқарак калайдан бизәкләр киселә. Татар халкының иң яраткан төсеннән без традицион бизәк ясадык. Калай эшен беренче булып Галиевларның улы уллары Алмаз өйрәнә. Бабайларыбыз да һөнәрче булганнар. Бер әни ягыннан бабай тимер эшләре белән шөгыльләнгән инде, әти ягыннан бабай тарак ясаганнар. Элек-электән инде безнең авыл белән инде. Укып бетергәч инде минем шәһәрне яратмыйм дип әйтеп булмый инде, но барыбер шәһәргә китәсе килмәс, шул авылда әти-әниләр янында авылда каласы. Элек-электән бит инде татар халкы үзенең йортын, йорт тирәсен карап, матурлап кына торырга тырыша. Һәр вакытта да аның чиста матур инде. Безнең Балтач район җитәкчелегендә инде татар авылларын күтәрү өстендә бик нык эшлиләр. Эшмәкәрләргә дә бик нык ярдәм итәләр инде. Һәр вакытта да кешенең өйләре төзек, матур булсын дип тырышалар. Нияз Галиев шәһәрдә укып башка һөнәр алса да, яңадан туган нигезенә, гаилә эшен дәвам итәргә дип кайта. Бу минем яраткан һөнәремдәген һәм эш урынындагы инде. Һәм керем дип әйтсәк була инде. Шушы әтиләрем, абыйларым башлап җибәргән эшне дәвам итәргә инде. Авылда калырга, авылны үстерергә. Һөнәрчеләр көнкүрештә кирәкле җиһазлар, савытлар, сувенирлар да ясый. Быел 9 май көнне район парадында алар ясаган танкта йөргән әле. Кешеләр инде үзләре рәсемнән кулдан ясаган бизәкләрне дәген алып килгән кешеләр булды инде. Клиентлар ел сайын арта дип кенә әйтик. Барыбер дә кеше теге берсеннән берсе күреп, ишетеп, көн сайын кирәк әйбер булмаса дагы, барыбер туганнары, якыннары, күршеләре өстәлеп, берсеннән берсе сөйләшеп әйтеп клиентларыбыз бар. Гаилә эшен егетләр үз балаларына да өйрәтергә ниятли. Бу эш асыл егетнең әти-әнисе авылдагы иң бәхетле кешеләр кебек тоелды. Чөнки уллары янәшәдә генә эшли, яшәүләре дә ерак түгел, оныклар да күз алдында үсәләр. Инде эш егеттә, инде без тырыштык үзебезнең яныбызда калдырып, аларны инде үзләре теләгән һөнәр белән инде шөгыльләнергә, аларга мөмкинлек булдырырга тырыштык инде. Әлхәмдүлиллә, без бик рәхмәтле инде шушы халәткә килә алганыбызга, шушы дәрәҗәгә җитә алганыбыз белән инде Аллаһ Тәгаләгә, инде ил көннәребезгә дип әйтәбез, хөкүмәтебезгә. Минем абыйларга карата фикер, хөрмәт шулай бит инде. Мен аларга әйтә торган, менә мин дуа абыегыз белән ничек яшим? Инде сез дә шулай яшәргә тиешсез дигән фикерне әйтәдер идем, шулай бит инде. Бәлки шулар да кергәндер инде. Үрнәк кирәк бик нәрсә, үзеңнең яшәү рәвешең белән аларны тәрбияләргә бик җиңел. Кайыш белән тәрбияләп булмый. Мин аларга тигез дидем, мин инде зирәк читтәрәк калырга тырыштым. Әнә тигез, ул нәрсә әйтә. Алар балалар шуны тыңладылар, әтиләрнең күзенә генә карап тордылар, алар ишесе дә. Без бүгенге көндә тормыштан бик канәгать. Авыл җирендә үз эшләрен булдырып, аякларында нык торучы бу кешеләргә ничек сыкланмыйсың инде. Буыннан буынга һөнәрне генә түгел, кешелек кыйммәтләрен, милли байлыгыбызны да тапшырып килә бит алар. Ания Гайбадуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.